шартлар тудырылган балаларга, монда булган балаларга ул инде шундыйрак хоспислар күбрәк булса бик тә яхшы булыр иде, чөнки авыру балалар алар бик күп. Гомумән, шулай бер-беребезгә ярдәм итеп яшәсәк, минемчә, әзрәк теге дөнья җиңелрәк булыр иде, чөнки һаман үз казаныбызда гына кайнап ятып булмый. Безнең бит әле дөньяда яшәүче менә шундый авырулар, мохтаҗлар бар. Шуңа күрә мин инде уйлыйм, менә без менә шундый җирләрне күбрәк белергә тиеш, күбрәк йөрергә тиеш. Молодцы, менә шундый хоспис ясаганнар өчен. Дәүләттән генә көтеп ятып түгел, үзләренең тырышлыгы белән һәм инде монда бик күп кешеләр ярдәм итә икән. Көнне Иске Казан музей тыюлыгында күп кенә артистлар катнашында, бик күп артистлар катнашында концерт узачак һәм инде без әлбәттә чакырасыбыз килә. Ничектер тамакларын кысып кына түзә торган шундый халәтләргә керәсең, мондагы балаларның нинди авырлыкка дучар булганнарын аларга Аллаһ та ярдәм итсен, аларның ата-аналарына Ходай ярдәм итсен. Менә шу безнең чаралар, хәйрия чаралары, ул һәр кешенең татар ватанпәрвәр кешеләрнең күңелендә ниндидер яңа омтылыш тудырыр дип өметләнәм, Алла бирсә. Шуңа күрә килегез 23 август Иске Казан ничек дип атала музей тыюлыгында бик күп артистлар бергәләшеп хәйрия концерты оештырабыз, Алла бирсә. Милли моңнар белән бергәләшеп, күңелләребезне баетып, киләчәккә мохтаҗларга ярдәм итеп кайтыйк дип тагы бер кат әйтәсе килә. Дөньяда иң зур байлык сәламәтлек дип әйтәргә яратабыз, ләкин моңа кадәр ул матур сүзләр генә булган икән дип аңлыйм. Шуннан да никадәр байлык икән, бай булганыбызны, никадәр байлыкка ия булуыбызны менә мин хәзер аңлыйм, беренчедән. Икенчедән, менә безнең дә балалар бит бар бит инде, Аллага шөкер, алар сәламәт. Ачуланабыз бит инде, монда менмә, тегендә барма, тагын ник пычраттың инде өстеңне, бер җитмәгән җирең юк, утырып кына тор. Баланың ана шулай иттереп, батып шумып, пычранып, бөтен җирне җимереп, уйнап йөрү ул зур бәхет икән. Артистларның көче, беләсез, мин артистларның гына дип әйтмәсем, тамашачыларның да көче дип әйтер идем. Хәйрия концертлар була икән, безләр бик рәхәтләнеп катнашабыз, безгә ул бернинди кыйнлык тудырмый. Тамашачылар килсен. Безне карар өчен дип әйтмибез без. Күп билетлы концертлар икән, кыйммәт түгел бит инде ул билетлар. Ул 150 сум, 200 сум, без аны бер кибеткә кереп чыкканда унлата калдырып чыгабыз. Шулай бит инде. Мондагы ятучыларга ул зур ярдәм. Без инде менә шуны күргәннән соң, үзебезнең арабызда бар инде группалар бар. Шунда инде артистларга шушы хосписның адресын, булган барлык шушы мәгълүматны ничектер акча күчереп була. Мин аны үзем беләм, чөнки инде ниченче мәртәбә менә шу фитра садакасындан күчәргә бик уңайлы, чөнки теге урамда басып торган бит ярдәм сораучыларын кем белә, хәзер ялган да китте. Хулиганнар да күп, шушы ятимнәрнең акчаларын алучылар да бар. Шуңа күрә менә без инде үзебезнең шушы дөрестән дә дөрес мәгълүматны бирергә тырышабыз, үзебезнең җырчыларга да, барча кешеләргә. Мондай хосписны барлыкка китерү, тормышка ашыру бу идеяны, бу нинди көчләр һәм әлбәттә инде акча таләп итә, шулай бит. Без инде җырчылар менә кичкенә генә булса да өлешебезне кертербез дип уйлыйм. Шунлап торып бик яхшы тәрбиядә алар, монда эшләгән кешеләр инде бик зур йөрәкле кешеләрдер дип уйлыйм, чөнки мондай җирләрдә эшләргә Үз балаларын кебек олы йөрәк кирәк, үз балалары кебек карыйлар чын күңелдән. Шуңа күрә без андый булмасак та, хотя бы кичкенә генә итеп булса да ярдәм итәргә язсын инде, һәр вакытта да шу концертлар оештырган кешеләргә зур рәхмәт, аны оештырырга да бик зур көч таләп кирәк. Һәм инде халыкны да җыеп китерә кирәк бит әле, аны аңлатырга да кирәк. Аны үзең генә күреп түгел, башка кешегә дә нәкъ шулай үзенең хисләрен, кичерешләрен тапшыра белергә кирәк. Шуны тапшыра алсак, без инде халык шуны аңласа, әле хоспислар берәү генә түгел Казанда, тагын берничә булыр дип ышанып калабыз. Һәм инде теге шундый зданиеларны тоту өчен, шундый сәламәтләндерү зданиеларны тоту өчен күбрәк спонсорлар табылсын иде. Инде менә монда һәрбер балага алар бит инде рәхмәт әйтеп ятар, алар үзләре сөйләшә алмаса, мәсәлән, алар эштә булса рәхмәт әйтә, чөнки аларның тормышларын җиңеләйтү, ничек дип әйтим, монда бик күп теге акчалар, матди ярдәмнәр кирәк. Менә бу теге Вавилова, ниндидер Анжела Вавилова дигән кайдадыр ишеткән бар, но бу хосписны булган барлыгын гел дә белми идем. Бүгеннән инде менә без бу аларның сайтына кереп,
үзебез инде теге офицерлар рәвештә без монда булдык, ярдәм итегез, нинди мөмкинлегегез булса, безнең менә шулай бит инде. Тегендә бер 10 мең подписчик, монда бер 15 шуңа күрә һәрбер әзрәк кенә ярдәм итсә дә, минем уйлавымча, бу балаларга зур ярдәм була. Менә сорадык бит әле ничә аена ничә сум кирәк. Шуннан шу санаторийны содержать өчен 2 миллион сум. Аның 1 миллионы дәүләт бирсә, 1 миллионын ничектер халыктан җыярга. Камай авылында, Биектау районы Камай авылында көтеп калабыз. Җырчылар бик күп була, Алла берсә. Милли моңнарга рухланып, мохтаҗларга ярдәм итеп яшик дуслар. Aziz